Казанда җәмәгать транспортында билетсыз пассажирларына ошыклау буенча рейдлар дәвам итә. Чираттагы рейдтан безнең репортаж. Тикшерүү Жеңүү проспекты тукталышында башланды. Автобус салонында билетларны транспорт карталарынан түләүне карадылар. Бушлап йөрергә теләүчеләр элекке кебек күп түгел диләр кондукторлар. Шулай да очрый әле. Бывает, говорят, что у них нет денежек и можно проехать одну остановку. Кагаз билетларда датаны вакытны чагыштыралар, транспорт карталарын тикшерүү вакытында валидаторга куялар. Әгәр түләнгән икән, картадан икенче тапкыр акча алынмый. Ә менә куян кебек качып, билетсыз йөрергә тырышучыларга штраф аз түгел. Җәмәгать транспорты бәясеннән 10 тапкырга диярлек. В случае выявления пассажира, который решил проехать без билета, билетсез йөргән пассажирга транспорт комитеты хезмәткәре полиция хезмәткәре белән берлектә бөркетмә төзей. Шуннан соң ул административ комиссиягә җибәрелә. Анда 300 сум күләмендә штраф салына. Пассажирлардан тыш кондукторларның намуслы эшенә дә игътибар итәләр. Менә соңгы рейд барышында пассажирларга билет урынына фантиклар тараткан кондуктор ачыкланган. Предприятие җитәкчелеге карары белән әлеге кондуктор эштән чыгарылган. Казан транспорт комитеты хезмәткәрләре һәм полиция хезмәткәрләренең беренче уртак рейды яз көне узган иде. Хәзер мондый тикшерүләр һәр атна сайын бөтен шәһәр буенча үткәрелә. Алия Галиуллина, Валентина Васильева, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.